Мөселманнарның изге Рамазан айы тәмамланырга санаулы көннәр калды. Һәр мөселман ай дәвамында ураза тотып кына калмыйча, мохтаҗларга фитр садакасы да бирергә тиеш. Ягъни Рамазан айында фәкыйрьләрне хәстәрләү, аларга ярдәм итәргә дә бурычлыбыз. Фитр Рамазан айы ахырында гаит намазы укылганчы бирелергә тиешле садака. Инде Рамазан айы кергәнче ук димәк билгеле булды, гуләмәләр шурасы тарафыннан билгеле булды фитра садакасының һәм фидия садакасының күләме. Фитра садакасы быелны аз керемле кешеләр өчен 150 сумнан инде акчасы булган мөмкинчелеге димәк кеше җиткән кешеләрнең 800 сумнан кеше башыннан санала. Рамазан айында бирелә торган икенче садаканың берсе фидия. Ул Аллаһ Тәгаләнең әмере буларак кабул итеп дә ураза тота алмаган авыру өлкән кешеләр тотмыйча калган ураза хакын үтәү йөзеннән бирелә. Аның күләме бер көнгә 350 сум итеп билгеләнде. 21 апрельдә мөселманнар ураза гаетен билгеләп үтәчәк. Районыбызның барлык мәчетләрендә бәйрәм намазлары укылачак. Безнең Зәй шәһәре һәм Зәй районында гает намазлары димәк сәгать 6-дан вәгазьләр белән, Коръән укулар белән башлана һәм 7нче яртыларда һәм 7ләрдә инде бергәләшеп гаит намазлары укылачак. Инде Аллаһ Тәгалә насыйп итсен шушы бәйрәмнәребезне исән-имин каршы алып, исән-имин генә матур гына үткәреп җибәрергә Аллаһ бирса. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын, биргән садакаларыбызны Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Адилә Бирханова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре.